Rusça Tatarcha tercümelerge kagılışlı laboratoriumның ikincisi дип әйтик, башлыйбыз. Һәм бу юлы безнең апрель айында узган лабораториумда тәкъдим ителгән иде. Бу yerдә катнашкан журналистларга аерым сорауларга җавап бирү. Үзләренең тәрҗемәдә кыенлыклар кичергән очракларны безгә тәкъдим итүне сораган идек. Һәм менә бу юлы без шушы сездән килгән шушы тәрҗемә очракларына бәйле рәвештә лабораториумны уздырабыз. Һәм менә безнең узган очракларда тәкъдим ителгән тәрҗемә үрнәкләре: Роспотребнадзор, обременение, за столом, с праздником, поручение, смертный, свежие, репрессирование, раскулачивание, опекун, налоговый вычет, за рулем, женственность, стена, процесс. Һәм менә мин сүзне бирер идем Гөлшат Галиуллинага. Роспотребнадзор сүзен сез ничек тәрҗемә итер идегез? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, журналистлар. Без сезнең белән менә бу форматта очрашуга тагы бер кат бик шат. Һәм безгә тәкъдим ителгән сүзләрне алдагы очрашудагы кебек үк инде мин бераз ни рәвеш эшләнүе турында әйтеп китәм. Менә безнең коллектив монда әле килеп җитмәгән, безнең Татар Казан федераль университетының татар теле белеме кафедрасы укытучылары катнашында без һәр вариантны карадык. Һәм төрле чыганаклардагы теркәлүләрне караганнан соң үзебезнең менә коллектив фикеребезне җиткерергә булдык. Без мин генә түгел, башкалар да сөйләр. Роспотребнадзор дигән очракны без Россия кулланучылар күзәтчелеге дигән вариантта тәкъдим итүне мәгъкүл күрдек. Башка тәкъдимнәр бармы? Бу вариант хәзер айнырак җибәргән. Менә безнең тарафтан шушы вариант кына, бүтән вариант юк. Хәерле көн, барыгызга да чыннан да үткән очрашу шактый кызыклы һәм файдалы булды дип беләм, чөнки очрашудан соң да интернетта төрле фикерләрне күрергә булды. Бу эшнең тагын бер кат файдалы икәнлеген ассызыклап китәсе килә. Менә бу тәкъдим ителгән сүзләр исемлегенә күз салгач та без шулай ук Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият сәнгать институтының лексикография бүлеге хезмәткәрләре белән бергә бу сүзләрне карап чыктык. Әлбәттә, безнең өчен бәлки инде күрәсең, көндәлек эшебездә шушы материаллар белән эш иткәнлектән 90-95% әлеге исемлектәге сүзләрнең тәрҗемәсе бернинди дә кыенлыклар тудырмый. Монда инде сүзлек материалларны мөрҗәгать итәргә була, аларның контекстка бәйле, төрле очракта төрле мәгънәләре ачылган мисаллары белән китергән. Шулай да билгеле, сезнең эшегездә бу нәселләрне тиз эш итәргә кирәк, тиз тәрҗемә итеп мәгълүмат тапшырырга кирәк. Шуңа күрә инде күрәсең кыенлыклар чыга тора. Һәм шул фикеремне ассызыклап әйтәсем килә, бу сүзләрнең күбесен контекстка бәйләп, кулланылыш даирәсенә бәйләп күп төрле юллар белән тәрҗемә итәргә була. Бер тиенгә бер тиен ысылы белән менә бу сүзне фақат шулай гына тәрҗемә итеп, өстенә бастырып куябыз дигән сүзне әйтеп булмый. Инде турыдан-туры сүзләргә игътибар итсәк, Роспотребнадзор, менә рус татар теленә үз вакытында ВУЗ дигән кыскартылма килеп керде. ВУЗ ул кыскартылма, ләкин инде ул тора-бара мөстәкыйль лексик берәмлеккә әйләнеп китте. Нәрсә дигән сүз бу? Без аны татар теленә хас кушымчалар кушып төрләндерә башладык. ВУЗда, ВУЗларда, ВУЗларның һәм башкасы. Менә Роспотребнадзорны шушы шәкелдә карасак, аны бер бөтен мөстәкыйль мәгънәгә ия буларак сүз карага була һәм төрләндерергә була. Күпчелек чиракта мин карап чыктым, махсус интернетта төрләндерәләр. Роспотребнадзорда, Роспотребнадзорның мәгълүматларына караганда һәм башкалар. Билгеле, татар теленең табигатында исәпкә алып эш итәргә була һәм без инде менә мондыйрак кыскартылма тәрҗемә тәкъдим итмәкче булам. Монда рус теленә хас булганча татар телендәгенең тулы аңлатмасыннан, тулы вариантыннан
сүзләрнең беренче хәрефен аның берәр иҗеген алып кушып маташу, ниндидер аббревиатура барлыкка китәргә омтылу, ул нәтиҗәсез эш. Ләкин шулай да менә Росименлек күзәтчелеге дип тәкъдим итәр идек без. Рус теле үрнәгендә, ләкин татар теленең дә үзенчәлекләрен исәпкә алып. Әле бит Роспотребнадзор гына түгел, Рособорнадзор. Аны да шул ук үрнәктә Росмәгариф күзәтчелеге. Ике сүз, шулай бит? Росмәгариф күзәтчелеге. Аннары Роскомнадзор бар. Монда инде без тәкъдим итәр идек Роском күзәтчелек. Я булмаса инде Росэлемтә күзәтчелеге. Менә шундый ысуллар белән тәкъдим итәргә булыр иде. Рәхмәт, безнең барлык спикерларда килеп җитте, шул сәбәпле мин спикерлар белән таныштырып китим. Казан Федераль университеты филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе татар теле белеме кафедрасы мөдире Гөлшат Галиуллина, КФУның татар теле белеме кафедрасы профессоры Чулпан Харисова, Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикографик бүлеге җитәкчесе Айнур Тимерханов, КФУ доцентлары Гөлфия Хадиева, Халиса Кузьмина, Айрат Юсупов һәм Инҗи Кадырова. Һәм без икенче сорауга күчик. Обременение. Менә обременение сүзе ул Китәсем килә. Менә Роспотребнадзор дигән сүзнең тәрҗемәсе турында сүз бар име. Мин беренчедән әйтер идем, бу сүзнең кулланучылар җәмгыяте дигән оешма бар иде элек, хәтерләсәгез. Менә шушы икътисади мәсьәләләргә багышланган дип әйтим, шушы турдагы контекстка бәйле рәвештә дип әйтү отышлырактыр, чөнки без бу терминны, бу чынлапта термин, теләсә кайсы теге өлкәгә үстереп, гафу итегез, алып керә алмыйбыздыр. Һәм менә билгеле бер сферага, өлкәгә караган контекстка бәйле рәвештә дип әйтү ягында торабыз. Менә мин үзем шәхсән шушындый фикерне әйтәсем килә һәм чыннан да русска ияреп, рус теленә ияреп, РККА, теге Российская Красная Армия дигән кебек, гафу итегез, кыскартуларга инде бу барырга тиеш түгел. Һәм без моны бу сүз турында уйланган вакытта, кафедрада фикер алышкан вакытта, Гөлшат Рәисовна да ул турыда әйтеп узды. Без кулланучылар күзәтчелеге дигән фикерне ассызыклыйбыз. Шул чынлап та потребительство, потребитель, потребляющий, ул инде куллану турында сүз бара. Отсылып менә шундый сүз, шундый фикерне әйтәсем килә. Рәхмәт. Менә бит СССР дигән сүз ул бит инде кирип киткән, без бит инде аны һәр вакытта да тулы вариантын гына куллана алмыйбыз. Нишләргә? Шулай, без кыскартуга, теге чынлап та кыскартуга каршы түгел, ләкин барлык сүзләрне терминнарында кыскарту ягына да ягылмыйбыз, гафу итегез. Өстәп әйтик, ул бит кыскартулар аббревиация усулы принципта теге татар теленең табигый ясалыш үзенчәлеге түгел, ул бит алынма үзенчәлек. Шунлыктан, әгәр дә безнең тулы вариантта бу бит термин буларак бирү мөмкинлеге бар икән, моны куркырга кирәк түгелдер дигән фикердә торабыз без. Шуңа үз фикеребезне якларга, исбатларга тырышабыз инде. Безнең ике вариант бар булып чыга алайса, әйеме? Кайсы вариант кирип китә? Сез кайсын кертәсез? Юк, сез кайсын кертәсез дип әйтү инде без тәкъдим итик. Менә журналистлар әкрен генә ул телгә бит керә дә, тел бит аны вакыт узу белән я кабул итә, я кабул итмәй. Ул үзеннән үзе аны итеп чыгарып читтә калдыра. Аның куллану. Менә 20-30 елларда хәтерләсәгез, инде тарих китапларының, тел тарихы һәм башкаларның тел сәясәте 20-30 елларда бик күпләп кыскартылмалар тәкъдим ителгән була. Ләкин бит күп хуҗалар берничек тә рус теле мисалында колхоз, совхоз кебек кирип китә алмады телебезгә. Аларның абсолют күпчелеге чыгып калды. Бер яктан аббревиация усулы белән татар телендә, төрки телләрдә яңа сүзләр ясау өчен бернинди киртәләр дә, кыенлыклар да юк. Ләкин күрәсең, менә телебезнең табигаты шундый, андый усул белән сүзләр күп ясала дип әйтә алмыйбыз. Чөнки ул рус теле үрнәгендә бара дигән фикердә калабыз. Аны сез дә шулай уйлыйсыз, без дә һәм менә чынлап та кыскарту усулы, аббревиация дигән усул белән сүз ясалу, үзегез беләсез. Хәзерге вакытта гимком дигән
сүзне куллана иделәр. 90-нчы еллар башында гимназия комитеты дип атала. Теге учком дигән кебек. Кирип китә алмады. Кулланылышта ул юк. Теге ясалма рәвештә аерым билгеле бер белем бирү оешмаларында йөрсә дә, бу киң кулланылышта матбугатта сезнең тарафтан кулланылышка кирип китмәде. Шуңа күрә без монда уйлашабыз һәм уйлыйбыз, функциональ ягыннан чыгып, сезнең арада менә сезнең кызыксыну даирәсенә, сезнең яза торган мәкаләләрегез, яңалыкларыгызда шушы сүзләрнең нинди формада кулланылуына бәйле булачак бу. Алга таба халкыбызның, яшьләребезнең теленә кирип китүендә. Обременение сүзенә күчегәндә әйткәнемчә, Рәмис, обременение бер генә- сүзе ул Рәмис, бер сорасам мөмкинме? Менә әдәби сөйләм һәм язма сөйләм бар бит инде. Миңа калса, менә ТНВдан хәбәрләрне әйткәндә, Роспотребнадзор мәгълүматларына караганда, анда ничектер ята кебек. Ә менә язма, мин язганда аны ничектер кабул итмим, шуннан да тәрҗемә итеп кабул итәбез. рәхмәт. Обременение сүзенең тәрҗемәсен тәкъдим итсәгез иде һәм снять с обременения. Демәк, обременение сүзенең сүзлектә мәшәкать, борчу, авырлык кебек мәгънәләре бар. Чынлап та ул кайсыдыр контекстларда нәкъ шушы мәгънәдә килә. Әмма без сезнең инде алда биргән сүзсезмәгездән күргәнчә, сез аның нәкъ менә шушы урында нинди мәгънәдә кулланганлыгын беләсегез килә дип аңладык без аны һәм үзебез кафедрада сөйләшү барышында бу урында менә шикләүне алу, обременение шикләү дигән исем белән биреп, шикләү дигән сүз белән биреп, шикләүне алу, шикләүләрдән азат итү дип әйтергә мөмкин була дип санадык. Бу Шикләү кертелә. шуннан да монда безнең дә фикер шундыйрак, чөнки күзең анда шикләү, кертү, шикләү салу, шикләү алу. Әйтик, бу инде нигездә күчемсез милек иясенә яки шушы милеккә бәйле затка яки милекнең үзенә карата ниндидер шикләүләр салу, шикләүләр кертү. Әйтик, ипотекага сатып алынган квартирның шикләүе була. Квартира, приобретенная на ипотеку, имеет обременение. Квартира с обременением ничек була? Шикләүе булган квартира. Шикләүле. Шикләү салынган фатир. Шикләү салынган. Шикләү салынган фатир. Ну, квартир, фатир, беләсең инде, квартир. Менә без татар телендә сүзлекләрдә ул үзеңнең милкең булса квартир дип атыйбыз. Әгәр дә инде вакытлыча түләп, акча түләп тору шарты белән яшәсәң, ул инде фатир була. Снимаем квартиру, фатир. Үзеңә якынрагы квартира. Бу сүзлекләрдә күптән теркәлгән, аерымланган, мәгънәсе аерымланган ике сүз. Шуның белән бер рәттә менә минем дә дәвам итеп әйтәсем килә. Шул ук вакытта без барыбыз да аңлыйбыз, санкция дигән сүз дә бар бит, шулай бит. Ансы да менә матбугатта сезнең тарафтан, безнең тарафтан да шикләүләр дигән сүз белән җайлы гына теге тәрҗемә дип әйтергә ярамый. Ләкин барыбер үз телебездә без аны аңлата һәм кыска һәм төгәл итеп аңлата алабыз. Бу ягында искә алганда, чыннан да нигә алар синоним була алмыймы? Чынлап та менә бу әлеге искә алынган контекстка бәйле рәвештә без аларны рәхәтләнеп куллана алабыз. Һәр хәлдә менә ЖКХ дигән теге ЖВК хочешь дип әйтәләр бит. Шушы өлкәгә караганда шушы текстта дип әйтәбез. Бу чыннан да кулланыла ала торгандыр дигән фикердә калабыз. Рәхмәт. Һәм менә тагын бер сүз за столом. Моны өстәл артында татар утырмый, татар өстәлдә утыра дип әйтәләр инде. Сезнең янында утырабыз. Без янында утыру ягында хуплыйбыз. Өстәл янында утырабыз. Моны хәзер бит инде безнең корпусларда бар. Шу корпус материалларына мөрәҗәгать итсәк, буларның икесе дә кулланыла. Дөрес, ул кемгәдер калькалаштырылган вариант буларак та тыйыладыр теге рус теле үрнәгендә. Ләкин буларның икесе дә телебездә бар һәм аңлауда бернинди кыенлыклар тудырмый. Шуңа күрә өстәл янында, өстәл артында дип әйтү безнеңчә икесе дә дөрес. Ләкин шуның Шуның белән бергә бит әле өстәл бәйле башка гыйбарәләр дә бар. Шул өстәлнең мәгънәсенә килсәк, богатый стол. Мул табын дибез. Я булмаса паспортно-визовый отдел, паспортный стол. Паспорт өстәле бу инде канцеляризм буларак рәсми эш кагазлары стиленә кирип киткән. Менә мәсәлән әйтик, ял йортында
айрым кеше диета тота, һәм инде стол номер 9 диләр. Монда ничек дип әйтергә билгеле, монда өстәл сүзе туры килмәячәк. Монда инде безнең фикеребезчә, әйтик, итле ризык диетасы, итсез ризык диетасы, итсез ашамлык диетасы, тузсыз, майсыз ашамлык диетасы. Шушы юл белән барырга кирәк. Өстәл сүзен куллану бу чиракта һеч кенә туры килмәй. Я булмаса инде вегетарианский стол. Вегетарианский стол итсез ашамлык, итсез ризык. Шундай формада бирергә була. Айнур Ахатовичның фикерләре белән тулысынча килешкән хәлдә бер генә ачыклык кертеп китәсе килә. Өстәл янында вариантын куллану бу очракта дөресрәктер дип саныйбыз, чөнки еш кына язма текстларда очратырга мөмкин, мәсәлән, түгәрәк өстәл артында сөйләшү булды. Бу очракта без мәгънә ягыннан әгәр әлеге мисалны сүйтеп карабыз икән, түгәрәк өстәлнең кайда алды, кайда арты, кайда яны мәгънәсенә тагын бәйләнә башлаячакбыз. Шуңа күрә өстәл янында сөйләшү яки инде өстәл янында очрашу вариантын куллану дөресрәктер. Яннары менә әби бабаларыбызның теленә игътибар итсәк, аларның бит күпчелеге рус телен бөтенләй белмәгән. Ләкин мин гомер-гомергә әби бабамнан шушы гыйбарәне ишетеп үстем. Шуңа күрә монда теге рус теле йогынтысында гына бәлки барлыкка килгән дип әйтү дөрес булмас. Бер генә сүз өстәп әйтәсем килә. Без монда фикер алышкан вакытта өстәл җиһаз әйберсе буларак карадык. Теге өстәлнең айрым лексик мәгънәләрен, мәгънәләрен санасак, әлбәттә, менә әлеге Айнур иптәш санаган мәгънәләрнең берсе дә аның телебезнең эчке үзенчәлеген бозмый. Ләкин без бу очракта өстәл янында дип әйтү не хуплыйбыз, чөнки мебель җиһаз буларак карыйбыз. Өстәл. Нәкъ шулай мин дә кушылам, бер генә фикер әйтәсем китә. Менә чынлап та әби бабайларыбыздан ишетеп үстек, әле алар әйтәләр иде, утыр өстәлгә дип, өстәлгә утыр дип. Әлбәттә инде өстәлгә менеп утыру турында сүз бармый, ашарга утыру турында сүз бара. Һәм монда сөйләм теле, әдәби тел турында бераз гына инде искә алырга кирәк. Әгәр әдәби тел нормасы итеп кабул итәбез икән, чынлап та өстәл янында дигән фикер белән мин килешәм үзендә. Өстәл янында Өстәл янында очраша, өстәл янында сөйләшә башлыйбыз. Шулаймы? Һәм сезнең барыгызга да кагазлар бирдек без. Киләсе лабораториумга сезнең тәкъдимнәрегез булса, сорауларыгыз булса, шуларны язып бирсәгез иде. Һәм татар кешесенең менә бәйрәм белән котлавы дигәндә, белән сүзен бәйлеген куллану дөрес түгел дигән менә фикер бар. Әмма шул ук вакытны бу сүз бит инде телгә кирип киткән, бу очракта кайсысы дөрес? Әлбәттә, бәйрәм белән котлыйбыз дигән вариантында кулланылган бит инде ул. Ләкин беләбез, сөйләм теле һәр вакытта экономиягә омтыла, һәм менә монда шул закончалыкларны исәптеп, фикер төшеп калган, һәм бәйрәм белән варианты гына бүгенге көндә кулланышта йөри. Һәм әгәр дә сөйләм телендә бәйрәм белән дип әйтәбез икән, без инде аны котлау мәгънәсендә кабул итәбез. Шуңа күрә монда бернинди дә проблема бардыр дип без саныйбыз. Телгә кирип киткән Фикерләргә өстәп мин яңадан да бер никадәр үзгәрәк фикерләрдә әйтеп китмәкче булам, чөнки шуннан да бик телебезгә күптәннән кирип китеп, шумарып, калыплашып киткән гыйбарәләр булар. Менә туган көнең белән тәбрик итәм, туган көнең белән котлыйм, сезне туй көнегез белән котлыйм, сезне никахыгыз белән тәбрик итәм, якынлашып килүче яңа ел белән сезне килүче дибез әлеме. Ошо кулланып, гел кешегә карата гына әйтелә дип һәр даим инде профессор Хисамова ярты гасыр буе сөйләп язып килде. Барыбер журналистлар шулай дип сөйли. Беләсезме монда нәрсә? Менә рус теле йогынтысында ясыйбыз дибез бит инде. Рус теле йогынтысында калькулаштырабыз бик күп шушындай сүзләрне, гыйбарәләрне. Бу шулай инде. Алар нигездә публицистика, сөйләм теле аша, интернет теле аша хәзер килеп керәләр безнең телебезгә. Һәм ни гаҗәп, татарның электән үзенә хас матур гыйбарәләрен әкрен генә кысырыклап чыгарып, читләштереп, чыгарып төшереп калдыра баралар. Бит уйлап карасак, менә бу гыйбарәләр татар телендә кешене котлыйбызмы соң без? Тагын да тирәнрәк итеп алсак, кешенең коты һәр вакыт үзе белән була, үлгәнчә хәтле. Шуңа күрә гомумиләштереп әйтсәк,
кешене без котламыйбыз, менә кеше тормышында булган ниндидер әһәмиятле вакыйгаларга бәйле рәвештә кешегә карата ниндидер теләкләр белдерәбез. Шулай булгач, димәк, туган көнең котлы булсын, туегыз котлы булсын, бәхетле озын гомер кичерегез, итегез, никахыз котлы булсын дигән теләкләр белдерәбез. Менә бу хакта Батулланың мин бик күп мәртәбәләр телевидениедан чыгыш ясаганнарын, язып чыкканнарын хәтерлим. Менә бу яңадан бездә калыплашкан, инде кирип киткән, мин аны дөрес түгел дип әйтмим. Ләкин менә чын татарча теләүләр дә бар бездә. Монда менә бу калыплашкан гыйбарәләрдә инде уйлап карасаң, котлау субъекты белән котлау объекты да буталып беткән кебек тоела минем үземә. Чөнки әйткәнемчә, беренче чиратта без кеше турыдан-туры кешене котламыйбыз, кеше тормышында булган мөһим вакыйгаларга бәйле рәвештә теләк белдерәбез. Яңа киемең котлы булсын, җылы тәнеңдә туссын дибез. Шулай бит, яңа кием алу белән дип түгел. Монсы инде берникадәр теге күпертебрәк әйтүдә була. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә бәйрәм белән дип әйтү инде сөйләм теленә хас, ләкин чын татарча матур итеп әйтәм дип уйласагыз инде, туган көнең котлы булсын, бәхетле бул, туегыз котлы булсын, мөбарәк булсын, бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын, якынлашып килгән, якынлашып килә торган яңа ел белән тәбрик итәм. Белән әйттегез бит. Бәйрәмегез котлы булсын дигән фикердә торабыз без. Бәйрәм белән дөрес, әмма ләкин сез Сөйләм теленә хас, калыплашкан, кирип киткән. Шуңа күрә мин бит алдан ук әйтеп куйдым, теге аны инде дөрес түгел дип әйтеп булмый. Андый гыйбарәләр безнең телебездә инде бик күп. Шуңа күрә аны теге менә өстенә бастырып, монсы дөрес түгел дип. Ничек теленә бит инде без каядыр куып кыйма эченә куып кертеп бәйләп куя алмыйбыз. Ул без теләсәк тә, теләмәсәк тә үзенең кагыйдәләре буенча үзгәрә бара. Ул тискәре юнәлештә дә булырга мөмкин. Хәзерге тарихи күзлектән караганда һәм уңай позитив моментларда әлбәттә бар һәм булырга тиеш. Поручение сүзе хәзер безнең чираттагы кайсыгыз аңлатма бирик. Без поручение мәгънәсендә Микрофон. Ялгышмасам, җыешында президент поручил дигән мәгънәсе дә бар иде. Ну, йөкләмә вариантын инде без хоплыйбыз һәм ул кирип киткән кулланасы президент йөкләмәсе. Президент поручил, президент йөкләде. Президент кушты. Нигә без бит карагыз, сүз ясаган вакытта синонимнарны да кулланылабыз. Шуның өчен президент кушуы, президент кушты, президент Шанып тапшырды. Фәлән вазифаларны башкаруны. Термин поручение президента, президент йөкләмәсе. Анда ул теге тутырыклы калыплашкан вариантта, шушы форматта кулланырга кирәк йөкләмә сүзен, башкаларында синонимнар куллану мөмкинлеге бар дип саныйбыз. Президент йөкләмә бирде дип тә әйтергә мөмкин бит. Күрсәтмә сүзе. Күрсәтмә туры киләме? Йөкләде. Күрсәтмә туры киләме? Предписание, указание. Смертный чираттагы сүз. Смертный, менә монда мин инде яңадан мөмкин булса, менә әйтеп киттем бит, бәйрәм белән дигәнлеге. Без бит әле бу әлбәттә булар барсы да рус теленең көчле йогынтысы тәэсирендә ясала. Без бит әле рус теленнән шушы рус телендә рус сүзләренә хас булганча үзебезнең татар сүзләрен генә ясап калмыйбыз. Русларга хас фикерләү рәвешен үзебезгә алабыз шушы сүзләр белән. Шулай бит. Һәм инде русларга хас булганча фикерли башлыйбыз. Шулай итеп акрын гына без үзебезнең минлегебезне җуабыз, югалтабыз. Һәм ахыр чиктә шушы көчлерәк, киңрәк таралган тел, мәдәният тәэсирендә шунда без ирип юкка чыгу юлына басабыз. Бу бик куркыныч тенденциялар. Гәрчә инде бу татар теленә генә карамый, шул ук инглиз, рус теле бәйләнешендә рус теленә карата да шушы фикерләрне әйтергә була. Инде смертный дигәндә смертный грех. Беренче сразу безнең башыбызга смертный грех килә. Һәр хәлдә безнең менә телчеләргә. Христианлыкта бар, христиан динендә бар, католицизмда бар, зур гынах, улы гынах, авыр гынах, кичергесез гынах дибез. Шулай бит. Менә бер мәгънәсе дип әйтәм мин моны, смертныйның. Ләкин ислам динендә торган татарларга кичергесез гынах дип әйтү татарлар өчен ул актуаль түгел.
Татарларда олы гынах бар һәм кече гынах бар. Гарәп телендә дә шулай ук зунубул кабаир, зунубул сагаир. Беренче мәгънәсе. Инде бу смертныйны дини мәгънә күзлегеннән карарга була. Ул чиракта инде без аны шул олы гынах, кече гынах яки башка контекстларда шулай дип тәрҗемә итәбез. Әгәр дә тотырлык ибарә итеп карасак, инде күчерелмә мәгънәдә бу синең гамәлең смертный грех, моны бер нинди дә гафу итеп булмый. Кичергесез генә дип әйтергә булар иде. Башка контекстларга килгәндә тагын нәрсәләр тәкъдим итәргә була. Ну, смертный исем буларак шулай, кеше мәгънәсендә, гади кеше, шулай бит, бәндә. Алла бәндәсе, Худа бәндәсе. Бәндә. Аннары башка юридик контекстка кирип китсәк инде смертный казнь. Үлем җәзасы, смертный приговор, үлем карары. Менә шулайрак. Мы все смертные дигән мәгънәдә ничек була? Барыбыз да Алла бәндәләре. Сез килешәсезме? Контекстка бәйле карарга кирәк дигән фикер белән килешәбез. Чыннан да бу сүз безнеке чиста безнеке түгел дип әйтик, өчен татар менталитетына хас кулланыла торган электән сүз түгел, ул бераз алынма тәэсирендә барлыкка килгән, алынмалар йогынтысында. Нәкъ шулай контекстка бәйле төрле вариантларда кулланырга кирәк дигән фикер белән без шулай килешәбез. Смертная казнь, үлем җәзасы, бик смертная усталость, бик ныгырганлык, ягъни менә шушы вариантларда дәвам итәргә кирәк. Бүтән очракка да смертный сүзенә бер вариант ярый дигән фикердә түгел без. Аңлашылды. Менә свежий сүзе бу җиләк җимешкә карата да, шулай ук мәсәлән киемгә карата да, һавага карата да әйтелә торган сүз. Кайсы очракларда минем аңлавымча бу очракта да төрлечә булырга тиеш тәрҗемә. Аңлашыла, чөнки контекст белән бәйләп карасак, алдагы мисалдагы кебек яңа пешкән икмәк, мәсәлән сезнең әйткән мисалларга нигезләнеп, яки анда саф һава мәгънәсендә кулланырга мөмкин. Һәр очракта контекстны карарга кирәк. Бер генә сүз белән тәрҗемә итеп була, яки бер генә сүз белән белдерергә мөмкин дигән фикердә без тормыйбыз. Менә этикеткаларда таза кәбестә дип язалар. Ул ни дәрәҗәдә дөрес? Нәкъ шулай, бу таза дигән сүзне инде 90-нчы елларда кулланыла башлаган иде, куллана башлаганнар иде. Һәм шуннан соң ул нишләптер менә ошамлык атамаларын язганда кулланучыларга кирип китте дип әйтим микән инде, ләкин мәгънәсе бөтенләй без көткәнчә, без теләгәнчә түгел кебек аның. Шуңа күрә таза безнең аңыбызда иң беренче чиратта башка төрле күзаллаулар белән гәүдәләнә. Мәсәлән, таза гәүдә буенча таза, юан мәгънәсендә, яисә тазалык, исәнлек, саулык дигән мәгънәдә. Бирдә исә башка мәгънә, ягъни яңа пешкән, яисә саф һава дигәндә чынлап та менә свежий воздух. Шул мәгънәләре күбрәк туры килә. Таза язылышы да һәм әйтелеше дә безгә бик үк туры килеп бетми. Уңайлы түгел. Бер генә фикер. Без бик яхшы беләбез, башка төрки халыкларда нәкъ менә шушы сүз кирип киткән, ул казаклар да аны бик иркенләп кулланалар. Без дә аны кабул итәр идек бәлки. Менә күрәбез, халык кабул итми. Әлеге сүзне кертеп җибәрергә тырыштык дигән кебек инде. Күрәсең, бездә нәкъ менә шушы Хәлисә Хатипова әйткәнчә таза дигән сүз белән татар телендә кулланылышы белән бәйледер дип уйлыйбыз инде без аны. Менә яшелчә сүзен ничек кулланырга алайсың? Яңа өлгергән. Ул бит менә мәсәлән дөрестән дә әйтәләр бит. Ул бит инде кибеттә яңа өлгергән, яңа гына өзеп алган. Димәк, свежий булмый инде ул вакытта. Алай дип язарга ярамый димәк. Яңа өзелгән, яңа өлгергән икесе кирәк әйбер бит. Шуңа күрә без турыдан-туры сүзен сүзгә тәрҗемә итү ягында түгел бит. Контекстка бәйле. Контекстка бәйле. Синонимнар безнең контекстка бәйле бара, шулай бит инде. Микрофон. Нигә шул яңа өлгергән, яңа өзелгән ярамый? Пешкән. Яңа җыелган. Монда инде төрле вариантлар менә әйттеләр, шуннан да яңа өлгергән җиләк җимеш. Аны инде вариантлары бар, яңа җыеп алынган, яңа өзеп алынган, яңа гына җыеп алган, яңа гына өзеп алган, я булмаса аерым җиләк җимешкә карата без башка сүзләрдә кулланабыз. Яшел суган, свежий лук, яшь бәрәңге, яңа бәрәңге, свежий картошка. Шуңа күрә яңа өлгергән җиләк җимеш дип әйтү монда
һич кенә дә бер нәрсәгә дә каршы килмәй, чын татарча кагыйдәләргә каршы килмәй. Аннары тагын шушы мисалларны гына әйтеп китмәкче булам, контекстларынан үзегез төшенәсез. Яңа сауган сөт, яңа суйган ит, менә яңа пешкән икмәк диделәр, кайнар икмәк, аннары кайнар аш. Һәм инде башка контекстларга килсәк, әйтик, саф һава, салкынча җил, шулай бит, җиләс һава, я булмаса әле менә гомум төрки бер сүз кулланыла, ул әдәби әсәрләрдә бар, сәрин җил, ул инде салкынча җилгә туры килә. Прохладный ветер, сәрин җил, ягъни шул сафлык, чисталык мәгънәсен бирә. Я булмаса тагын бер контекст, ул да булса төсләргә карата, менә уйланганыгыз бармы икән? Төсе уңмаган, свежие краски, төсе уңмаган буяулар. Я булмаса свежие цвета, уңмаган төсләр, яки яңа буялган төсләр, җете төсләр, якты төсләр, ачык төсләр. Булар барсы да свежие краски, свежие цвета дигән рус сүз тезмәсенә туры килә. Контексттан чыгып, кайсы туры килгәнен инде автор сойларга тиеш була һәм ниһаять киемгә карата. Чиста кием, юган кием, тотылмаган кием, юган кер, яңа юган кер һәм башкасы. Свежие белье һәм свежие сорочка башкасы. Менә игътибар итәсезләр инде тыңлаучылар һәм үзебез сөйләүчеләр дә барыбыз да фигыль ярдәмендә тәрҗемә итәргә, аңлатырга һәм комментарийлар бирергә тырышабыз. Әле генә без с праздником дип сөйләшеп утырдык. Игътибар итсәгез, анда да без фигыльләр өстәлдек. Шуңа күрә безнең фигыльләребезнең менә Айнур иптәш әйтте, ул теге котлы булсын дип. Бик дөрес, ярдәмче фигыльләрнең роле татар телендә бик зур. Аны сез үзегез дә яхшы аңлыйсыз. Һәм инде котлыйбыз сүзе дә ул гаепкә алынмый торгандыр, чөнки һәр очракта да без фигыльләрсез яки фигыльләрдән башка дип әйтәм, менә аңлатмалар бирү шактый кыен. Һәм менә безнең беренче карашка свежий дигән сүзнең аңлатмасы да һәр очракта дип әйтерлек. Әнә теге саф һавадан кала. Барысында да фигыль катнаша. Шуңа күрә монда кирәкле фигыльне эзләп табу дигән осталыкта үз көн тәртибенә килеп баса. Аннан соң тагын бер аспекты да бар бит әле, икътисади нигезләмәсе. Аның әлбәттә предприятие, оешмалар өчен тышлыкка язганда, яңа пешкән икмәк дип язуга караганда, таза дигән бер сүз белән генә язып кую, ул инде 4 хәреф нәтиҗәсендә очсызрак, арзангарак төшәдер. Бәлки шуның өчен дә ул сүзне күбрәк яратканнардыр. Ләкин язучылар монда инде, оешмалар. Ләкин кулланучылар без инде ул сүзгә бик сак карыйбыз һәр хәлдә. Аның орфографиясе дә бит әле бик зур әһәмияткә ия. Ахыргы таза дигәндә ахыргы хәреф яки авазны тиешенчә әйтеп, тиешенчә язып бетергә тиеш була тегендәге кешеләр, белгечләр, кибеттәге. Рәхмәт. Репрессирование сүзен ничек тәрҗемә итәргә? Репрессияләү. Шул килеш калдыру. Рәхмәт. Шундай ук фикердә торабыз, чөнки менә без игътибар итеп карадык, әз генә башка төрки телләр материалына да игътибар итеп әйтик. 90-нчы елларда теге бәйсезлек алу белән элекеге СССР республикалары тел реформасын башлады бит. Һәм беренче чиратта алар рус һәм рус теле аша кергән Европа сүзләрен куып гарәп фарсына алыштырдылар. Менә үзбәк телендә бу процесс аеруча киң кулач алган иде. Ләкин менә шушы репрессия сүзе аларда да калган, калдырганнар алар аны. Шуңа күрә бит монда әле аны бит исем буларак та, сыйфат һәм фигыль буларак та кулланырга кирәк. Шул ягында уйларга кирәк. Татар телендә кушымчалар ялгау юлы белән ул никадәр уңайлы ясала андый сүзләр. Менә бу сүзгә килгәндә репрессияләү дип әйтү бер нинди кыенлык тудырмый. Репрессия корбаны булган. Репрессиягә дучар буларга һәм башкалар. Шулай теге тарихи аспекты бар дип әйтергә телисездер инде. Юк, менә әйтергә теләгән фикерем, ягъни үзбәкләр бик тырышып теге рус һәм башка алынмаларны, гарәп фарсы алынмаларны алыштырырга тырышсалар да, менә бу сүзгә карата бер нинди дә уңышлырак дип саналган алынмалар табылмаган, шушы репрессия сүзен калдырганнар. Ягъни ул татар теле өчен генә гайры табигый хәл түгел дип әйтәсем килә.
башка төрки телләрдә дә кулланыла, кыенлык тудырмый. Шулай менә раскулачивание, шул ук рәвешчә калдырабызмы? Чөнки бу сүзнең дә аңлатып тәрҗемә итүе бик кыен. Катлаулы сүз без инде менә биргә икенче тапкыр бит инде җыелабыз. Кирип китер алдыннан кафедрадагы әгъзаларның яисә укытучыларның фикере түгел, без корпусны эшкә җигеп тә карыйбыз, әйме. Һәрбер сүзне корпуста ни дәрәҗәдә кулланыла, тел корпусында, милли корпуста һәм гомумән безнең аңыбызда ничек яши, бөтенесен карап, менә һәрбер сүзне бик интегеп узаклап утырганның берсе раскулачивание сүзе иде. Шуңа безнең фикерләребез нигездә бер кайсыбыз? Без бу вариантны тәрҗемә итәргә кирәк дигән фикердә, ләкин тәрҗемә бер сүз белән барып чыкмый. Кулакларны мөлкәт һәм хукукларыннан мәхрүм итү варианты. Чөнки раскулачиваниены калдырсак, күрәсең инде структура безнеке түгел. Шунлыктан мондай структураны телдә бераз гына аңлатма вариантында булса да тәрҗемә итү кирәк дигән фикердә. Телнең структурасын саклау өчен. Шунлыктан әйтәм, тагын бер кулакларны мөлкәт һәм хукукларыннан мәхрүм итү вариантын тәкъдим итеп, үзебез шушы вариантка туктала. Бу бит кулакларга карата гына әйтелмәскә мөмкин. Бу хәзерге заманда да кулланыла бит. Менә кешеләр әйтәләр үзләре турында, меня раскулачили дип әйтәләр, мәсәлән, мөлкәтне алу, кулактан алу гына түгел, башка Мөлкәттән мәхрүм итү. Мөлкәт һәм хукукларыннан мәхрүм итү дигән өлеше ул инде Саклана кала. саклана бит. Булгач, без инде аны сез әйткән хәзер сез әйткәнчә, теге хәзерге замандагы да ул килеп чыга икән, кулланыла икән, димәк хукукларыннан мәхрүм ителү дип аңларга тиеш булабыз. Әгәр дә ул кулланыла икән. Мәсәлән, кешеләр үзләренә ниндидер эшмәкәрләр кулланырга мөмкин, үзләренә карата. Мәсәлән, әйтәләр, шундый очраклар була, меня раскулачили дип әйтәләр. Алар бит инде күчерелмә мәгънәдә әйтәләр аны. Бу раскулачивание дигәндә, нәкъ менә безнең теге 30нчы елларда барган раскулачивание турында сүз бара. Һәм алар инде шуңа мөнәсәбәтле рәвештә бүгенге көндә дә шул хәл кабатланамы әллә дип, безнеңчә куштырнаклар эченә алып, күчерелмә мәгънәдә әйтәләр дип мин аңлыйм. Ул вакытта инде нәкъ шулай узун була, әлбәттә, чөнки бер терминны күчергәндә, татар теленә тәрҗемә иткәндә, әлбәттә, бер генә сүз белән тәрҗемә итсәк бик әйбәт, бу инде идеаль очрак. Ләкин барлык терминнарны да алай бит тәрҗемә итеп булмый. Шуңа күрә без инде мәгънәсенә туры килерлек итеп, бу терминның эчтәлеген карап, тарихи планда ничек кулланылган икән диеп карап, без инде менә шушындай тәрҗемәгә килдек. Узын, ләкин мәгънәсенә туры килә. Тәрҗемә мәгънәдә бер кеше әйтә икән, ул очракта нишләргә? Куштырнаклар эчендә рус вариантын калдырыргамы, әллә шундый озын вариантын мине кулаклар рәвешендә, кулаклар кебек үк мөлкемне һәм хукукларымны мәхрүм иттеләр дип языргамы? Кулаклар кебек дигән өлешен кулланырга кирәк түгелдер инде бу очракта. Мөлкәт һәм хукукларыннан мәхрүм иттеләр вариантын гына кулланып була. Һәм тагын бер тапкыр инде әдәби тел, сөйләм теле бар бит әле, менә ансы да. Бу вариантта калдыру, рус вариантында калдыру. Әгәр без карыйбыз икән инде тел нормаларына, бу очракта орфоэпик нормаларына сакланышы һәм бигрәк тә сингармонизм законына бәйләп аңлатабыз икән, бу очракта без шулай ук киләчәктә дип инде раскулачивание сүзе шул вариантта калса, аңа кушымчалар ялганган вакытта әлеге сүзне җөмләдә кулланышында шулай ук безнең аерым проблемалар туачак. Шуңа күрә тел ягыннан караган вакытта да әлеге сүзне тәрҗемә итеп бирү уңышлыдыр. Бу сүз күптән түгел менә рәсми, сез әйттегез, сөйләм теленә дип рәсми телгә дә килеп керде, чөнки менә Татарстанга бәйле рәвештә, салымнарын арттыруга бәйле рәвештә раскулачивание сүзе кулланылды. Бу очракта бернинди дә мөлк хукукларны алу турында да сүз бармый кебек. Бу очракта нишләргә соң? Бу очракта бит беренчедән экспрессия сүзнең монда мәгънәсендә экспрессия яңа өстәмә мәгънә барлыкка килүенә һәм раскулачивание сүзенең төп мәгънәсе ул кулак төшенчәсенә бәйле барлыкка килгән, шулай бит. Һәм сез аны гомумән икенче аспектка күчерәсез бит инде бу очракта. Шунлыктан монда нәкъ кулак сүзенең саклануы ни дәрәҗәдә мөһим соң дигән сорау туа. Һәм аны кулакка бәйләү кирәкме соң, башка без бит сүзен сүзгә тәрҗемә итү түгел, эквивалентлар да ала алабыз. Бу бит сөйләм теле үзенчәлеге тулысынча. Коннотациягә курылган сөйләм теле үзенчәлеге. Кулаклар сыйныф буларак яшиләрме бүген, юкмы дигән сорауда туа инде аннан соң.
Менә монда фикерләр әйтелде, мин куәтлим. Теге беренчедән аны тарихи сүз буларак карарга кирәк, ул шулай кергән рус теленә дә һәм рус теленнән татар теленә күчкән. Шуңа күрә шул ясыллыкта каларсак, әлбәттә, моны инде бер киңрәк гыйбарә белән, хәтта аңлатма формасында тәрҗемә итеп бирергә кирәк иде. Без инде үзебезчә уйладык. Кулакларга каршы көрәш, кулакларны бетерү, куу, сүрү. Я булмаса инде менә хәзергерәк контекстта сез шуңа таба барасыз инде мал-мөлкәтен, я булмаса байлыгын тартып алып, я булмаса дәүләт файдасына тартып алып, сөргөнгә сөрү. Бу күчерелмә мәгънәдә дә әйтелергә мөмкин. Сөргөнгә сөрү, шулай бит. Менә мал-мөлкәтен, байлыгын тартып алып сөрү, менә күчерелмә мәгънәдә безне хәзер шулай эшлиләр. Сөргөнгә сөрәләр безне, бөтен булган уңышларыбызны, байлыгыбызны юк итеп, сөргөнгә сөрү процессы башланды. 20-30 еллар әйләнеп кайта дип шаяртыпмы, шаяртмыйчамы кемдер сезнең танышыгыз әйтергә мөмкин. Менә шулай тасвирлама формада әлбәттә бер тиенгә бер тиен берничәктә була алмый. Кулаксызландыру дип алдан ук шулай калдырабызмы дидегез. Шулай гына да калдырмас идек. Кулаксызландыру булырга тиеш иде, ләкин татарча алай дип әйтә алмыйбыз. Менә опекун сүзен куйгыз. Опекун сүзе ничек тәрҗемә итәргә мөмкин? Biz bu söz турында да уйладык инде. Һәм исебезгә әлбәттә асрамага алу дигән сүз тезмә килеп төште, ләкин шулай ук асрамага алу дигәндә аның тискәре мәгънәсе бар бит инде. Асрау дигән фигыльнең бераз гына кешегә карата әйтелеше дөрес түгел кебек. Шуңа күрә опекунлык дип калдырдык уйлап. Органы опеки, шулай опека органнары. Тәрҗемә ителми. Менде бездә шундый ук фикердә торабыз, чөнки моны әйтик, әз генә игътибар итсәк, гарәп телендә ул кайсыдыр безнең татар чыганакларында кулланылган васый дигән сүзе бар, васыят сүзе кулланыла безнең шулык тамырдан. Ләкин бу монсыда алынма, күпчелек кулланучыга татар телендә сөйләшүчеләргә аңлашылмый. Аннары бу инде гомум төрки сүз, гарәп чыгышлы сүз дип әйтергә кирәк төгәлләргә. Тагын бер сүз бар, багавыл. Багавыл ул монгол чыгышлы сүз. Шушы опекун мәгънәсенә якын мәгънәдә кулланылган, ләкин шулай күпчелек кешегә бүгенге көндә аңлашылмый. Опекунлыкның төп мәгънәсе ул да булса кемгәдер карата кайгыртучанлык күрсәтү. Шуңа күрә опекун булырга, опекунлык итәргә һәм башка менә шундый гыйбарәләр монда барлыкка килә, ясала рәсми юридик термин буларак опекун калырга тиештер. Гарәпчәдән вәли дип тә тәрҗемә ителә бит әле. Төрле вариантлар булырга мөмкин, ләкин ул да төп төгәл термин дип белмим мин. Ләкин татар теле күзлегеннән караганда опекун да, васый, вәли, багавыллар да, алар барсы да алынма булып каралышла бит. Алынма булгач, бүген көндә күпчелек татар телендә сөйләшүче кешеләргә кайсы вариант аңлашыла? Әлбәттә, шунысын калдырырга кирәк була, опекун. Рәхмәт. Вычет сүзе менә налоговый тәрҗемә итәргә мөмкин. Налоговый вычет мәгънәсен ничек тәрҗемә итәргә? Biz salım şigirmesi degen fikirde turabız, яки şigirüwe. Монда әлегә баягы фигыльсез мөмкин түгел, чөнки теге сүзен сүзгә калькалаштырып, бер сүз белән бер термин буларак тәкъдим итүне без фикерләшсәк тә шактый катлаулыга китә дип уйлаштык һәм салым шигермәсе яки шигерүе дигән фикердә турабыз. Булмаса салымнан шигерелгән акча, салымнан шигерелгән өлеш, салымның шигерелгән өлеше. Шигерелү фигыле белән без аңлашырга тиеш булабыздыр. Шуңа күрә без шигермә дигән сүздә. Безне кыскарту өчен менә бу өлешен бераз гына күбрәк ителде экономия принцип плюс термин шуңа кырыгын инде дип әйтик бу ишракны без алмадык махсус. Принципта фикерләр брук дип әйтергә. Рәхмәт. За столом утырга ярамый, менә за рулем утырга мөмкинме? Руль артында яки руль янында утырабызмы? Юк, рульдә утырабыз инде бу ишракта. Рульдә. Бу ишракта рульдә утырабыз. Чөнки без кулланган вакытта руль артында киресенчә аңлашылмый. Рульдә утыру һәм рульдә варианты татар теленең язма корпусына игътибар итсәк, шулай ук шактый күп очрый.
Руль артындагы вариант анда 2-3 тапкыр гына кабатлана. Рульдә утыру, рульдә булу, рульдә вариантын. Нишләп без рульгә утырмыйбыз? Ник рульгә утырмыйбыз соң без? Ник рульдә утырабыз соң без? Без икесендә коллану ягында без монда теге за рулем дигәч инде чынлап та рульдә утырабыз, ләкин рульгә без 16 яшьтә, 18дә бит әле, 18дә утырабыз, диме, рульгә. Димәк, иртә башлыйбыз мәгънәсендә, шулай бит? Монда без аны инкар итмибез. Ләкин бу очракта за рулем дигәч инде теге тәрҗемәсе кирәк булу сәбәпле рульдә. Машинада бару мәгънәсендә. Машинада бару, рульдә рульдә бару, машинада бару мәгънәсендә. Шуңа күрә сез теге беренче мәгънәсе, икенче мәгънәсе дигән вариантка карасак, сезнең фикерегездә бер караганда дөрес, шулай бит? Рульгә дигәне башка формат бит инде. Исерек килеш рульгә утырган. Шуны иртә башлау дип аңлыйм мин үзем, мәсәлән. Исерек килеш рульгә утырган. Рульдә утырган, исерек килеш рульгә утырган диләр. Күрәсезме, монда без чынлап та машина сүзе турында бара, име? Рульгә утырабыз, рульдә барабыз. Әле аның контексты да бар бит. Берсе утырган, берсе бара. Без монда артында һәм янында дигән сүзләргә мөнәсәбәттә әйтәбез бу айда. Исерек килеш рульгә утырган буламы? Исерек килеш рульгә. Шулаймы? Юк, аның ситуация карап алар икесе дә кулланырга кирәк, ләкин мәгънәләре әз генә аерыла, аны беләсез. Рульгә, рульдә, руль артында менә бездә корпус материалларына мөрәҗәгать иттек. Бездә әз генә үзгәрәк, менә мин фикерләшеп алдым. Руль артында булу, руль артында йөрү варианты безнең мәгълүматларга караганда корпус мәгълүматларына караганда ешрак чорый. Рульдә варианты 50% бөтен булган ниләрдән, мисаллардан дип әйтик. Кичә башкача иде, без кичә пара. Рульгә утыру, рульдә булу, руль артында булу, булар барсы да калыплашып инде кирип киткән, шуңа күрә монда ниндидер мөгез чыгару кирәк түгелдер дип уйлыйм мин. Гәрчә инде билгеле, булар калька нәтиҗәсе. Менә еш кына безнең мөхтәрәм кайбер галимнәрнең монографияларында, чыгышларында да яңгырый мондый мисаллар. Менә рульдә ничек инде рульнең өстенә менеп утырасың? Я булмаса самолет белән бару. Ничек инде син дә барасың? Самолетта бара. Самолет белән бергә янәшә кулга кул тотышып барасызмы? Дип абсурд җиткерәләр. Я булмаса диссертация өстендә эшләү, үзең өстендә эшләү. Ничек инде диссертация өстендә эшләп була, да? Төшеп эшләсәң, өстеннән нәтиҗәләрәк булырга мөмкин дип. Ягъни менә бу кем әйтмешли, бу гыйбарәләрне туры мәгънәсенә ишарә ясап кына аларны ялгыш дип игълан итү үзе үк наданлык дип саныйм мин. Чөнки бу үзе үк ялгыш, хәтта ялган логика. Әйтик, җир җиләген без җирдән ясалган җиләк дип әйтмәйбез бит, шулай бит. Алма вареньесы, алмадан ясалган вареньесы, җир җиләге исеменә аерым бер мотив, семантикасына аерым бер мотив, үзенчәлекнең сыйфаты салынган. Шуннан барлыкка килгән атама. Ләкин рульдә анда я булмаса өстәл артына килеп җиткәч, без турыдан-туры тәрҗемә итеп кайбер акыллы затларыбыз инде дөрес түгел дип игълан итә. Шулай кергән, телебездә кулланыла, шомарган, калыплашкан, һәм бер нинди проблема юк дип саныйм. Bütün variantlarda dürüst olup çıktı. Рульгә яки рульдә булган вариант. Без барыбер рульдә вариантына якынайдык, чөнки бару дигән фигылебез ул хәрәкәтне процесс итеп узак вакытка исәпләнгән дип әйтикме, аның бару һәм утыру эше турында сүз барганда, алар берсе аның озакрак вакыт эчендә, берсе инде үзегез аңлап торасыз, диме? Шул сәбәпле рульдә бару, ләкин рульгә утыру дип шушындый фикердә калабыз. Рульгә дигән вариант ул барыбер. Бер вариант, бер мәгънәдә рульдә ул даими процесс мәгънәсендә була. Мин рульдә сезнең белән сөйләшә алмыйм. Рульгә утырырга иртәрәк әле сиңа. Менә бу семантик яктан алар бар аерылар дип саныйбыз без. Рәхмәт, алдагы сүз женственность ничек тәрҗемә итәргә мөмкин? Бу сүзне кайсы башлар? Бу сүзне без инде беләсезме күпме? Микрофон. Бер атна буе әлеге сүзнең мәгънәсе һәм аның кулланылышы турында без фикер йөртәбез. Bütün сүзлекләрне, тәрҗемә сүзлекләрне, тарихи һәм башка вариантларны карадык. Чыннан да татар телендә бу сүзне бирә торган сүзләр күп. Ләкин нәкъ мәгънәсен бирә алырлык сүзләр түгел.
эзли башласаң, я бер семантик яктан туры килми, я икенче яктан икән. Без шулай да нәзакәтле дигән сүзне кертергә кирәк дип карадык. Хәтта студентлар белән, кешеләр белән ассоциатив аудитория белән эшләп ассоциатив экспериментлар ясап карадык. Кеше бар нәзакәтле вариантын күбрәк женственностька, автомат рәвештә уйламыйча, хәтта әйтә, шунлыктан бик күп мәгънәләре булуга карамастан, мөлаем, нәфислек алар безнең язылган. Әйтәм бит, хәтта озак итеп без һәрбер сүзнең мәгънәсен тикшереп чыктык. Барыбер нәзакәтле сүзен без тәкъдим итәргә кирәк һәм куллан бик матур ынтылып бара торган бер сүзебез бар безнең, әйме? Бик матур сүз бит. Шуны алга таба активлаштырырга, кулланышка кертергә кирәк дигән фикергә тукталдык. Исеме? Исеме. Бездә сез әйткәнчә нәфислек, назиклек дигән сүз бар әле, бик матур назиклек. Менә шул нәзакәт сүзенә бер тамырдан дип әйтергә кирәк. Я булмаса инде аз гына тасвирлама формада хатын-кызларга хас булган, хатын-кызларга хас булганча. Һәм менә рус теле милли корпусыннан шундый кызыклы мисалга тап булдык. Женственный парень. Женственный парень. Хатын-кыз табигатьле егет. Бу тискәре мәгънәдә түгел, Хатын-кыз табигатьле егет дип әйтергә була мәсәлән. Бу мактау булып барбыр яңгырамы инде. Татар кулагына шулайдыр әйе. Рус телендә менә татар телендә андый мисалны тапты булмый. Ул тискәре мәгънәдә генә. Ләкин хатын-кыз табигатьле егет, хатын-кыз шарак, хатын шарак дип әйтәбез тискәре мәгънәдә. Ул фикер әйтәм бит, бик озаклап бу сүз турында киңәшергә мөмкин. Чыннан да бу вариантлар без барысында карадык, хатын-кызга хас һәм башкалар. Бер сүз белән әйтеп була икән, җәмәгать кертергә була бит. Бер сүз, нәзакәтле сүз, нәзакәтлелек. Без булай да бөтенләй бер тәсвирлар фәлән, аңлатмалар фәлән сүз компоненттан торган аңлатмалар белән бирәбез. Бу минем үзем шәхси фикердә шуңа. Ни өчен менә алдан ук без сүз башында әйтеп киттек, контекстка бәйле рәвештә без аны бер тиенгә бер тиен итеп кенә тәрҗемә итә алмыйбыз. Бу татар, төрки телләренең табигаты. Бик күп чиракта әнә шул бер сүзне бер сүз белән тәрҗемә итәргә омтылганлыктан хаталар килеп чыга. Бит аналитик чаралы тел буларак, структуралы тел буларак күп төшенчәләрне без 2-3 компонентлы сүздән торган компоненттан торган сүзләр белән тәкъдим итәбез. Һәм ул дөресрәк, изафе формасында тәкъдим итәбез. Ул телебезнең табигатын яхшырак чагылдыра, түгәлрәк чагылдыра. Шуңа күрә монда теге женственностьны нәфислек, сез әйткәнчә нәзакәтлелек, назиклек, хатын-кызларга хас булганча дип булган бер варианты һәм булганча дигән ниләр белән күп нокта куярга кирәк. Һәм инде контексттан чыгып язучымы, тәрҗемәчеме үзе сайлап алырга тиеш. Дөрес варианты, төгәл вариант. Без монда мин тагын кушылып китәм инде. Без монда бу сүзнең теге актив ясагыч кушымчалар белән кулланыла алу мөмкинлеген дә карыйбыз. Бигрәк тә яшьләребезгә теге сөйләмдә куллану мөмкинлеге, аннары язма сөйләмдә куллану мөмкинлеген дә калдырырга тиеш булабыз. Һәм инде кыскалыкта осталык дигән мәгънәдә, без бу синонимнарның берсенә дә каршы түгел, ләкин менә без Көлшат Рәисен әйтте бит, фикерләшеп йөрибез атнабый, чөнки коллективыбыз хатын-кызлар коллективы дип әйтергә ярый инде. Шуңа күрә бу сүз безне толкынландырды, дөресен әйткәндә. Һәм чыннан да менә бу бүтән синонимнарны әгәр дә унлап санын уйлап тапканбыз икән, шулар арасында беренче урынга безнең нәзакәтле яки нәзакәтлелек дигән абстракт исемнәр чыкты. Беренче, икенче урыннарда. Шуңа күрә без инде һәм менә шушы сүз ясау мөмкинлеген дә истә тотып, яшьләребезнең шушы сүзне белүләрен теләп, шушы сүздә тукталдык. Тагын бер генә әстеп һәм әйтелешкә дә игътибар итәргә кирәктер дип беләм. Нәзакәт. Нәзакәт түгел, нәзакәтлелек. Нәзакәт. Нәзакәт дип языла һәм кадан соң Нәзакәт. Проблемалы сүзләр төркеменә керә. Орфография мәсьәләсе бездә тикшерелә, карала. Һәм инде киләчәктә яңа татар теленең орфография сүзлеге төзүдә күзен уйнаттыла. Монда хәл итәсе проблемалар бар. Менә бу сүз шуларның берсе, ул нигездә гарәп фарсы алынмалары һәм рус теле европаланмаларына карый. 90%
лексик берәмлекләрдә проблема юк. Татар телендә. Рәхмәт, менә бик гел яшь кулланыла торган сүз ул стена, аны дивар дип тәрҗемә итәләр. Ләкин менә шундый моңа каршы шундый җавап биреп була. Мәсәлән, 16 гасырда татар стенасы яшәгәнме, әллә инде ул теге үзенең балчык стенасында дивар дип атаганмы татар кешесе. Бу сүзнең тамыры ниндидер татар сүзе бармы, моны аңлата алырлык? Бу сүз фарсы теленнән килеп кергән һәм без моны инде дивар дип, стена дигән сүзне дивар дип әйтергә тәкъдим иттек. Әгәр ул менә мәсәлән ниндидер начар гына корылма булса инде, ул аны бит инде дивар дип әйтеп булмый, ниндидер такта, ниндидер бер корылманы мәсәлән лапас диварында дип әйтеп булмый бит инде. Без моны да уйладык. Әйтегез, Гөлшат Рәисин. Лапас стенасында дип әйтеп булмый. Бездә стенасыз яшәгән татар. Тегесе дә Сез әйткән чоры. Юк. Сез әйтәсез, лапас диварында дип әйтеп булмый дисез. Мен әйтәм, лапас стенасында дип әйтеп булмый бит әле. Безнең элек бит инде әгәр дә агач кырылма турында сүз барганда бура дигән сүз йөргән. Нинди? Бура. Бура. Әйе. Бура дигән сүз ул шул стена мәгънәсендә кулланылган. Мәсәлән. Инде дивар сүзенә килгән вакытта шулай ук без аңлыйбыз, дивар дигән вакытта күп очракта таштан эшләнгән кырылма турында сүз бара. Ләкин шул ук вакытта гарәп фарсы сүзләре татар теленә кергән вакытта аерым мәгънә төсмерләрен үзгәрткәннәр. Яки гарәп фарсы телләрендә берничә мәгънәдә кулланылып килгән очракта да татар телендә бер мәгънәләре белән генә кулланыла башлаганнар. Мәсәлән, еш кына без кулланабыз зәгыйф дигән сүзне. Гарәп телендә билгеле булганча ул слабый мәгънәсендә кулланыла. Бүгенге татар әдәби телендә зәгыйф дигән вакытта инде без күбрәк аны инвалид буларак күз алдына китерәбез. Шуңа күрә бу очракта сүзнең мәгънә төсмере бераз үзгәргән икән, димәк ул андый зур проблема тудырырга тиеш түгелдер. Татар менталитеты шулай аңлап кабул иткән очракта без аны тәкъдим итә алабыз. Фатир стенасы булдымы, фатир дивары? Мен килешеп бета алмыйм, һәм бик катгый рәвештә бары тик стена гына кулланылырга тиеш дип саныйм. Менә бу төп мәгънәдә инде дивар сүзе һичшиксез менә бу ике сүз, лар татар теле җәһәтеннән караганда икесе дә алынма, икесе дә ят дип карарга кирәк. Ләкин соңгы ярты гасырны алсакмы, анда күбрәк вакыт аралыгын алсак та, бары тик стена гына кулланыла, аңлашыла һәм бу ике сүз тел ягыннан аерымлана. Әйтек, Казан Кремле дивары һичшиксез дивары дип әйтү кирәк дип саныйбыз. Бөек Кытай дивары дип әйтергә була дип саныйбыз. Ләкин квартирның стенасына обой ябыштырдым, я булмаса диварына обой ябыштырдым. Юк, әлбәттә. Бары тик стена гына дип саныйбыз. Икесе дә телебездә бар. Дивар югары стилгә күбрәк хас, поэзиядә күп кенә язучыларның шигырьләрендә чыратырга була. Инде күпчелек башка контекстларда стена кулланыла. Һәм без стена яклы, стена төп вариант булып калырга тиеш. Шуңа өстәп тагын мисал китерергә була. Республика, җумһурият, икътисад, экономика, промышленность, сәнәгать бу сүзләрнең күбесе стиль ягыннан аерымланган. Рәсми стильдә республика сүзен кулланабыз, республика көне, шулай бит урамнарда, газет, журналларда, плакатларда җумһурият, публицистикада җумһурият, әдәби әсәрләрдә милли җанлы язучы әлбәттә республика дип язмый, җумһурият дип куллана, шулай идарә, мөдир, мәхкәмә ди, суд димәй. Рәсми стильдә ул суд булып бара. Менә шушы мантыкны дәвам итсәк инде. Стенаны аңлатучы төрки сүз юк, әйме? Бармы андый сүз? Һәр хәлдә әлеге этапта стенадан да алай кистереп әйтеп булмый, бар дип. Шул дивар инде хәзерге татар әдәби теле күзлегеннән караганда ул берникадәр мәгънәсе турайган, искергән, аерым өлкәдә генә кулланырга тиешле, яраклы сүз буларак кабул ителә. Менә контекстларын әйтеп күрсәттем. Бер сорау гына бирәм әле, мөмкин булса. Без обой ябыштырган чагында фатирда обой ябыштырабыз дип сөйләшәбез. Идәнгә обой ябыштырдык та дип әйтмәйбез, стенага ябыштырдык дип әйтмәйбез, түшәмгә ябыштырдык та дип әйтмәйбез. Монысы беренчедән. Икенчедән, 20нче гасыр башында безнең әдәби телебез формалаша бит инде ул.
Шул ук балалар өчен язылган, чыккан журналларны ниләрне алсак та, әйме, шул ук өлкәннәр өчен чыккан алсак та, анда нәрсә дип әйтелгән соң? Анда нинди форма кулланыла? Әйтеп бетерегез фикерегезне. Дивар дигән сүздән куркырга кирәк түгелдер инде ул. Дивар сүзен алып атырга тәкъдим итмибез. Әйткәнемчә, дивар сүзе параллель рәвештә стена белән кулланыла, стена сүзе белән, ләкин стиль ягыннан аерымлана. Әйе, менә тагын бер мәгънәсе искә төште бит әле. Хәзер интернет заманы булгач, на стене ВКонтакте шелтәрендә на стене написал анда дип шундый мәгънәсе дә бар бит әле аның. Менә аны ничек бирергә дигән фикер туа. Диварыма язып куйдым дип әйтәләр татар яшьләре, татар телендә генә сөйләшергә теләүче яшьләр инде. Монда инде мин үз сәхифәмә язып куйдым дип тә әйтергә була. Менә сайт дивары бик теге ничектер колакка ятышсыз яңгырый кебек ул вакытта. Аны койма димиләрме? Әйе, койма дигән варианты да бар. Менә берничә вариантта яши инде ул, менә ул мәгънәсе, нәкъ менә интернетта. Белгеле, монда башка сүз уйларга кирәк. Менә өстәл сүзе белән мисаллар китердек бит. Стол номер 9, 9 стол, диета мәгънәсендә. Монда бит өстәл сүзен куллану һич кенә дә туры килмәй. Әгәр дә инде без турыдан-туры тәрҗемә итәргә омтылсак. Шул ук бу чиракта да уйлап үтәргә кирәк, ләкин билгеле стена сүзе дә, дивар сүзе дә минемчә туры килмәй бу контекстта. Һәм менә соңгы сүз безнең укучылар тәкъдим иткән процесс. Шул килеш калдыра безне. Әлеге сүзне без шулай ук төрле ситуацияларга куеп карадык һәм безнең коллектив аны термин буларак махсус өлкәләрдә кулланган очракта нәкъ шушы процесс сүзе белән калдырырга, инде мәсәлән урып җыю кебек менә шушындый очракларга аның бик матур барышы дигән, вакыты дигән сүзләр бар һәм шул рәвешле биргән. Мәсәлән, урып җыю процессында түгел, урып җыю барышында, урып җыю вакытында дип әйтү мөмкинлеге бар бит инде. Әмма шул вакытта процесс дигән сүзне дә термин составында калдыру кирәктер. Негездә безнең фикерләр бу мәсьәләдә уртак. Менә берничә мисал гына китереп китәм. Сез аңлавы да җиңелрәк булыр. Әйтик, проблема, возникающая в процессе работы. Эш барышында барлыкка килгән кыенлыклар. Барышында, агышында, агымында. Я булмаса, дело находится в процессе рассмотрения. Эш хәзерге вакытта карала тора. Я булмаса, процесс кристаллизации, кристаллашу процессы. Запустить процесс очистки файла. Файларны чистарту гамәлен башлау. Дип. Бу инде техник операция буларак монда компьютер. Безнең төркемнең тагын бер шундый кызык фикер булды. Мәсәлән, дәвалану процессы без һәр вакыт шулай дип әйтәбез, әйме. Монда ишракларда гомумән менә бу процесс, барыш, вакыт дигәнне төшереп калдырып, без дәваланганда менә андый ишракларда бар икәнлеген журналистлар онытмасын иде дигән теләктә калабыз бу ишракта. Суд процессы бар бит инде менә монда башка нәрсә уйлау урынлы түгелдер дип уйлыйм. Аннары без монда процесс сүзе турында фикерләшкән вакытта, аның укыту яки методика өлкәсенә караган сүз буларак та кулланылуын истән чыгармаска тиеш булабыз, чөнки укыту процессы дип сөйләү бит инде ул менә уйлап карагыз, әйме, әнигә вакытында түгел, әнигә башкача әйтеп булмый, әнигә укытканда дип әйтеп кенә булмый, менә дәваланганда диде Инҗихан әфиевне. Һәм башка мисалларыбызны, менә сез ишеткән мисалларны әйткәндә, аларның теге вакытында, барышында, әле барышында дигән сүзне шактый галимнәребез яратып та җиткерми. Бигрәк тә сөйләм культурасына, сөйләм әдәбенә караган фәнни хезмәтләрдә бу сүзне бераз гына башка җиргә куясы килгән кешеләр дә бар, галимнәр дә бар. Әмма чынлап та менә бу сүзне татарча әйтергә телибез икән, аның инде шушындый кулланылу өлкәләренә бәйле рәвештә яки контекстка бәйле рәвештә дигән фикерне хуплыйбыз. Бу чынлап та шулай. Рәхмәт. Сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез бармы? Микрофонга бар. Бер сорау, менә узган җыелышта, ул апрельдә узды бит, шул җыелышның нинди нәтиҗәләре бармы, һәм дә инде менә бу тәкъдим ителгән сүзләр, аларның кулланышы ничек тә булса контрольдә тотылачакмы, сезнең тарафтанмы? Безгәме оештыручыларгамы дигән сорау. Ну, әлбәттә, безнең тарафтан ниндидер контроль җәмәгать
бик була алмый торгандыр, ләкин шу үз чиратында без вакытлы матбугатны карап барабыз, электрон масса күләм чараларындагы сәхифәләрне карап барабыз һәм үзебез менә сезнең белән уртак җыелып сөйләшкән вариантларның күренүенә бик шатланабыз. Олар керә башлады, ләкин статистик яктан комплекслы, әлбәттә, менә безнең даирә укытучылар без аның белән шөгыльләнмибез. Әмма әйтәм бит, нәтиҗәне күрү, аерым сүзләрнең алышынуы, кирип китүен күзәтү безнең тараф. Без аны күрәбез һәм әйткәнемчә бик сөенеп, моның ниндидер бер нәтиҗәсе бар икән дип әйтәбез һәм менә бу очрашулар җәмәгать сезгә дә безгә дә кирәк. Менә телдәге һәрбер очрашу телдә хәл ителмәгән моментларны, ул аерым сүзләр генә түгел бит. Сез күрәсез, телнең төзелеше, әйтелеше, ягъни аваз составы ягыннан да, структур ягы, ясалышы, төзелеше ягыннан да бик күп кенә хәл итәсе проблемалар. Алар көндә туып тора һәм иң беренче чиратта сезнең тарафтан кулланышка керә, безнең тарафтан инде вариантларны сайлауга ярдәм итү булу алга таба да менә бу эшчәнлек булсын иде. Һәм ул бик файдалы, кирәкле, телебезнең киләчәге өчен файдалы әйбер дип уйларга кирәк. Вариантларны җәмәгать кабул итәргә мөмкин, итмәскә мөмкин, алырга мөмкин, алмаска мөмкин. Ләкин ана шул мин алам, мин алмыйм варианты ул кемгәдер зиян яисә яхшылык шәүтү, ул бары тик телгә хилафлык китерү, телнең үсешенә я плюс, я уңай, я тискәре тәэсир итүгә генә кайтып калырга мөмкин. Шуның өчен менә очрашулар кирәк дип исәплибез. Без дә шундый фикерне хуплыйбыз, чөнки беренчедән инде чынлап та менә Гөлшат Рәисовның сүзләрен куәтләп, оештыручыларга рәхмәт әйтергә кирәк. Бу чыннан да шул дәрәҗәдә кирәкле һәм телебезне саклаучы һәм яклаучылар менә сез һәм без дип әйтергә тиеш булабыз, чөнки сез дөньяга чыгарып, халыкка җиткереп, һәр кешенең өстәленәме, компьютернамы шушыны күрсәтеп дип әйтәбез, бигрәк яшьләребезгә, укучы яшьләребезгә, мәктәп яшендәгеләргә күрсәтүчеләр буларак та сезнең хезмәтегез бик зур һәм бәяләп бетергесез. Менә бу сөйләшүләрнең файдасы бер генә сүзнең мәгънәсенең кулланылышындагы үзебезчә әйтелгән форманы күрсәк тә без бик сөенәбез, бу чынлап та шулай. Һәм безнең яшьләребез, студент һәм магистр яшьләребез менә бу өлкәдә бик тырышып, теге курс эшләре язалар, аннары соң инде төрле чыгарылыш квалификация диплом эшләре яклыйлар икән. Бу чынлап та телебезнең сагында торучыларны без менә саклап, барлап һәм яклап торучылар дип әйтелергә тиештер. Рәхмәт чыгаруыгызга. Бу сорауга җавап биреп мин шуны әйтә алам. Менә без бит инде бу очрашуларны башладык. Үзебез шушы проблемалар белән очрашканга һәм ни дәрәҗәдә бу әйберләр эштә кулланыла дигәндә, без менә үз эшебездә моны кулланабыз. Шул рәвешчә бу сүзләрнең тәкъдим ителгән сүзләрнең татарчасын телгә кертеп җибәрү яклы. Шул рәвешчә үзебездән өлеш кертәбез. Ни дәрәҗәдә ул кабул ителәчәк һәм кирип китәчәк, анысы инде ул тел ул терек кеше кебек, ул аның үз яшәү законнары ни дәрәҗәдә кирип китер, анысын әйтеп булмый. Проблема юк, нигә менә бүгенге сөйләшүгә карамый да, әмма менә сорау биргәннән соң туды әлеге фикер һәм менә нигездә безнең бәлки әлеге журналистлар арасында күбрәк газета, журналларда эшләүче, язу, ручка белән эшләүчеләр бардыр, әмма шул ук вакытта сөйләүче журналистлар, сез бит инде һәр вакыт кеше алдында чыгыш ясыйсыз һәм biz аны студентларга да һәр вакыт әйтәбез, күрәсез, студент күбесе белеп чыгып китәдер безнең кайберләренең шулай да журналист булган вакытта да, журналист булып эшләгән вакытта да сөйләмендә күзәтәбез. Тәкъдим, игътибар, әти, диде. Зинһар өчен ТД сез аларны дөресрәк әйтергә тырышсагыз иде. Менә монда әйтелгән бик күп фикерләр, алар нигездә безнең моңа кадәр чыккан һәм чыгып килә торган сүзлекләребездә дә теркәлгән. Шуңа күрә инде сүзлекләргә дә мөрәҗәгать итсәгез, аннан бик күп кенә кызыклы, файдалы мәгълүмат табарга мөмкин һәм күп кенә сорауларга җаваплар да таба аласыз. Билгеле, сүзлекләрнең бер зур кимчелеге бар. Алар хәзерге заман артыннан өлгерә алмыйлар. Шулай бит, ничек кенә әйтеп төзесәң дә, алар бүгенге көннән искерәк булып чыгалар. Шулай да менә мин сүзнең башында әйткәнемчә, әлеге исемлектә булган сүзләрнең тәрҗемәсенә бәйле рәвештә сорауларга җавапларның 90% безнең сүзлекләребездә бар.
Менә хәзер яңа аңлатмалы сүзлекнең 2нче томы чыкты. Шушы арада инде басмага тапшырыла 3нче томы 6 том булачак яңа аңлатмалы сүзлек. Аның электрон версиясе Фәннәр академиясе сайтына куелып барыла. Һәм шуның янына яңадан безнең 2 телле татарча-русча кайсы бирләре аңлатмалы терминологик сүзлекләр чыгып бара. Әйтик, инде безнең хәзер хәрби лексика сүзлеге әзерләнеп бетте, басмага тапшырыла. Кыш атамалары, татарча-русча кыш атамалары сүзлеге, орнитонимнар, балык атамалары сүзлеге әзерләнә һәм башкалар. Менә терминологик сүзлекләр дә әзерләнә тора. Белгәнегезчә, бу инде безнең зур байлыгыбыз, югалып бара торган байлыгыбыз. Аны экспедицияларга йөреп, бертөкләп җыела, теркәлә, тасвирлана һәм инде ким дигәндә сүзлекләрдә сакланып калыр дип ышанабыз, бернинди сиясәт агызыкларга карамастан. Безнең тагын әйтәсе сүземне әйтәсем, шушындай фикерне җиткерәсем килә, иптәшләр. Сез менә бу безнең сөйләшкән фикерләр, әйтелгән фикерләр алар аерым сүзләргә генә карамый бит. Сез үзегез дә аңлап торасыз. Безнең телебез рус һәм башка телләр йонтысы шушылар чылганышында яши. Теге җәмгыятьтә яшәп тә җәмгыятьтән азат булып булмый дигән сүзләрне беләсез, Владимир Ильич Ленин тарафыннан әйтелгән. Шуңа күрә җөмләдәге сүзләр тәртибе шулай бит. Сүзләрнең кулланылышы, фигыль формалары, үзегез аңлап торасыз. Теге яки бу сүзләрнең теге рус телендәге кыскартылган вариантын нәкъ шул килеш татар җөмләләренә кую, хәл фигыль формалары һәм башкалар сез аларны үзегез язганда да сөйләгәндә дә игътибарга аласыз. Без аңа бик рәхмәтле һәм алга таба да шулай булсын иде. Чөнки чын үзебезнең татарча шундый матур сөйләмебезне саклыйсы иде. Язма стильдә дә һәм телдән сөйләгәндә дә. Менә безгә шун нәрсәдер. Әйе, бер генә фикерем бар иде. Менә без бит инде аерым сүзләрне генә карыйбыз монда. Сүз ул бер кайчан да үзе генә яшәми, ул янәшәсендәге башка сүзләр белән мөнәсәбәткә кергән хәлдә яши. Шуңа күрә киләчәктә бәлки менә сүзләрне тәкъдим иткәндә сезгә авырлык тудырган контекстлар белән тәкъдим итәрсез безгә. Ул вакытта кызыклырак булыр иде, чөнки ул контекстларны без үзебез эзләп утырабыз. Менә шул фикерем бар иде. Рәхмәт, менә безгә шундый тәкъдим булган иде. Дөрестән дә сез теге бик сирәк кулланыла торган, телдә бик сирәк кулланыла торган сүзләрне карыйсыз. Менә телдәге теге куллану ешлыгына карап, мәсәлән, язма корпустан чыгып, телләрне, сүзләрне карарга кирәк дигән шундый тәкъдим булган иде. Без киләчәк очрашуларда шушыларны исәпкә алырбыз. Сездән дә тәкъдимнәр көтеп калабыз, барыгыздан да. Әйтер фикерләрегез булмаса мөмкин. Менә урыс сүзләрен дөрес итеп тәрҗемә итәләр дип, кайсы мәсьәлә мәгълүмат чарасын мисал итеп китерә аласыз икән. Рус сүзләрен тәрҗемә итү, дөрес тәрҗемә бүгенге көндә җәмәгать әгәр дә гомуми планда карасак, нәкъ бары тик берсе генә бик шәп тәрҗемә итә, хатасыз яисә менә монда гел хата дигән вариантны мин ассызыкламас идем, күрсәтмәс идем. Чөнки ул сүзләр телебезгә кирип бара. Алар сездән тиз генә ниндидер бер вариантын бирәс, һәр бер тәрҗемәдә, һәр бер вакытлы матбугат чарасында һәм уңай һәм тискәре очраклар бар. Әмма теге традицион, мәсәлән, Татар информда мин әллә инде тупас моментларны бик күргәнем юк. Бу минем үземнең күзәтү. Барсында монда кемнедер кимсетү яисә кемнедер хаталы дип әйтәсем килми. Шунлыктан хаталар җәмәгать бар, бездә дә бар. Ул безнең телебездә дә бар, чөнки бик тиз генә сүзләр килеп керә дә, шунлыктан хаталар очрый. Чөнки без сезнең белән төп хатабыз шунда, без калька белән мавыгабыз. Калькалаштыру кирәкми, эквивалент мөмкин кадәр телдән эзләргә кирәк. Бөтен безгә дә хас төп кимчилек бөтен мәкаләләрне калька белән тутыру. Менә бу бар бездә дә. Менә нәкъ бу әйбәт, менә бусы начар дигән фикергә бик катышмас. Ләкин калькада мөмкин кадәр барыбызга да котылырга кирәк. Бу минем фикер. Бу сорауга җавап бирү өчен махсус тикшерү кирәк, билгеле, андай тикшерүләр үткәрмибез, ләкин инде бик субъектив рәвештә монсын карыйм, монсын карамыйм. Ну, вакыт җитмиме, нәрсә мейле ачканда шушы программа була дигән формада гына әйтергә була. Әйтик, мин ТНВ хәбәрләрен карыйм инде, журналистларның интонациясына игътибар итәм. Менә бер вакытны һава торышын сөйләргә бик мөлаем бер шибәр кыз чыкты, ләкин интонациясе шул хәтлек начар ки, чөнки һәр җөмләнең ахырына җөмләне искә күтәреп аска төшереп куя. Шул хәтлек колакка ятышсыз булды
сөйләгән сүзләре матур булса да, ләкин интонация татарныкына хас булмаганлыктан моны кабул итеп булмады. Икенче яктан килгәндә, шуңа игътибар итәбез. Бер яктан татар теле нигезендә сүзләр ясау, татарның эчке мөмкинлекләрен эшкә җигәргә кирәк дибез. Мөмкин хәлле, әлбәттә, булар аксиома. Инкар итеп булмый. Ләкин икенче яктан артык ясалма рәвештә татарчалаштырырга омтылуда шулай ук татар теленә зыян сала дип саныйбыз без. Мәсәлән, кайбер сайтларда, кайбер мәгълүмат чаралары куллана нәрсә, кандидатны без намзат белән алыштырып нәрсә отабыз. Кандидаты да, намзаты да татар теле җәһәтеннән караганда алынма. Ләкин намзатны аңлаучылар күпкә азрак кандидатны аңлаган караганда. Кандидат интернационализм. Барлык киң таралган үскән телләрдә кулланыла. Теге яки фонетик, бу фонетик үзгәрешләр белән. Кандидат бүтән кешегә дә аңлашыла. Шуңа күрә аны намзатка алыштырып, ул татар теленә якынрак буламы, татарчарак буламы дигән сорау туа. Һич кенә дә юк, һич кенә дә юк. Инде аны күпчелек кеше аңламый икән. Димәк, бу яхшы гына түгел, бу зыян. Чөнки без аралашу, мәгълүмат алмашу максатына ирешә алмыйбыз. Шулай бит, теге яки бу сүз аңламый икән, кеше аңлап бетермәй икән. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә бик уйлап, үлчәп якын килергә чакырам барыгызны. Инде ничек итеп тикшереп торабыз, сөйләшүнең нәтиҗәләре кайда ничек чагылыш таба, безнең эшебезгә килгәндә билгеле, менә бу кимчелекләр күпчелеге безнең өчен таныш һәм без аларны яңадан бер кат сүзлекләргә теркәп, ассызыклап инде күрсәтергә телибез. Менә хәзерге вакытта бездә инде татар теленең кыенлыклар сүзлеге дә төзелә башлады. Менә кыенлыкларда бу моментлар инде әлбәттә урын алыр дип уйлыйм мин. Бу инде теге яки бу сүзнең төрле формада кулланылышы, аның фигыль белән башка сүз төркемнәре белән килгәндә ничек үзгәрү, үзгәрмәү һәм башкалар. Һәм билгеле монда орфография, орфоэпия мәсьәләләре бар. Бу юнәлештә дә эш алып барабыз һәм инде киләчәктә яңа орфография һәм орфоэпия сүзлекләре дөнья күрер дип ышанабыз. Менә безгә бер сорау килде, әле генә моңа бәлки җавап бирү өчен шулай ук әзерлек кирәктер. Кызык һәм кызыклы. Кайсы кызыклы дигән сүзне кулланырга ярыймы дип сорыйлар. Менә кызыклы китап дип әйтү дөресме? Яки кызык китап кына? Җавап бирергә буламы? Минем үземнең фикеремне әйтәм, мин һәм һәр вакыт студентларны дөрестләргә тырышам инде. Кызык булса смешной, кызыклы булса интересный. Истәлекле, кызыклы, истәлекле. Игътибарны җәлеп итәрлек дәрәҗәдә әһәмияткә ия, игътибарга ия. Кызыклысы. Аңлашылды. Рәхмәт, шуның белән без очрашуны тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм килүче барлык сезгә рәхмәт. Сезнең биремнәрегезне кабул итәбез. Анысы икенче очрашуда кулланылыр. Рәхмәт. Безгә бирегез. Bizga